Пенсияны кеше үзенең хәсрәтен сөйләргә килә. Ятим балалар проблемасын гына күтәреп калмый, безнең бу илдә барган вакыйгаларны күрергә теләмәгән якларын да ачып бирә. Мин бабайны бик сагынам. Biz hiç kana saat işte tıradırıyıq. İşte tırıp, juanıp, gidip, aşağı biçip, işte kişi kilgençe, uylamagan kişi kile bit. Oldan şıltıratıp kili yok. Kişi kilgençe, feniz işlep organ bulayındı. Fensiyona kişi üzerine hasretin silerge kiledir. Koya hasretin köpçülüğünde. Ondan yanıdan indi koya hatta bir kişi bana şartlığın silerge kilir miken dipler yiteler indi özü. Bütün kişi bana şuraya intip silindi. Ondan yazıcına kişi bir zor kişi deyip sana bitinde özü etiyasında yaşasa da yazıcı. Şuna indi kim kilse de bir koyçanda feniz nitmedi indi. Kişinin vakitini bilir kaderlerge gerekti. Bir koyçanda olmana yok kilme güzeli min çirgim deyip de etkeni bulmadı. Turmuş bu hakkında şartıyla yaşarken mümkün değil. Yaşarken tilek gerek. İngilizce. Yaşarken antoloş gerek. Hem şu umutlusun turmuş karşılığı için bütün kişinin koyup gerek. Ben şu var bu anda yaşar bula. Фәнсия рөлінің ижаты көп қырлы, ол танылған шағир, драматург, балалар yazучысы һәм ижатының зур өлеше аның проза алып тора. Бүген без яралы язмышлар әсәренә тукталдык, чөнки бу әсәр 90-нчы елларда языла башлаган иде һәм шушы чорда безнең татар әдәбиятында күбрәк производство темасы күтәрелә иде. Фәнис абый үзенең бу әсәре белән яңалык алып килде, чөнки кешенең ичке дөньясы һәм безнең җәмгыятьнең балаларга, кешеләргә карата мөнәсәбәтен ачарга алынды, беренчеләрдән булып. Әсәр языла башлады 90-нчы елларда. Иң беренче кисәге язылды, аның Чәчәкләр моңы исеме белән басылып та чыкты ул. Анда беренче кисәгендә геройлар үз исемнәре белән алынмый иде. Бу Фәнис абыйның бәлки бер ниндидер менә бу балаларга карата булган, аларның тормышында булган кара якларны качыру өчен, аларның алдагы тормышында үскәч үзләренең чын тормышларын, ничек алар бу балалар йортына килеп эләгүен белмәсеннәр өчен шушы балаларны яклау рәвешендә дә бәлки ул аны алгандыр инде прототиплар итеп. Беренче кисәген шу Миннегөл апа белән бәйле бит инде, ул анда алып барыла Миңсылу образы иттереп. Фәнис абый янына Миннегөл апа иң беренче тапкыр аның хикәясен, Яши белү дигән хикәясен укып, шуның тәэсире нәтиҗәсендә килгән. Аларның беренче очрашулары шулай башланган. Миннегөл апа төзелеш шашханәсендә эшләгән чорда телевизордан ятим балалар турында сюжет күрә һәм шул балалар янына күчтәнәчләр алып бара. Шуннан соң ул эшкә кала. Башта ул анда тәрбияче булып эшләргә алына, ләкин балалар янында көн сайын булу теләге тугач, аны нянечка итеп алалар. Аңа Фәнис әйтте, Миннегөл апа, сез балалар турында көндәлек язып карагыз әле. Не инде, просто. Шуннан соң бәлки берәр әсәр чыгар диде. Шуннан Миннегөл апа инде ул яза башлаган булган аңа чук балалары турында. Анда bir группада 14 бала, bir тәрбиячегә. Балаларны, аларны эшләштән соң башка неләргә балалар йортына җибәрделәр. Шуннан соң балаларны кайсын кая җибәрделәр, кайсы Әлмәттә, кайсы Зеленодолда, кайсы Дербышкада, бүтән группаларыннан инде. Бу инде бик күп тырышып карады инде, менә bir урынгарак җибәрергә дип инде. Балалар хәтта берсен белгән кешеләр җайлырак бит инде. Аннан соң Америкага алдылар аның 3 баласын. Шуннан соң балалар җылаша башлаганнар, әби кирәк дип. Бу балалар белмиләр, моның үз әбиләреме, тәрбиячеме икәнне инде моны. Шулай әйттерә, тагын каяндыр, шулай дип Америкага китә инде ул. Хат килгән инде теге Оля дигән кыз,
Хатны язган урысча инде. Вот рус кызы. Шуннан соң инде тәрҗемәче кирәк. Хат килгән, мине гылап хатны күтәреп безгә килде инде. Нишләй менә укып булмый бит инде Фәнис. Siz bilmezsiniz mi? Koyun da bizge İngilizcini biliyor. Şundan sonra neydi? Hemen minnegiler bana Feniz Kameriye Zünnur'una şıltırattı da Kameriye Zünnur'una gimnaziyaga jiberdi. Onda kişilikli kişi bit Kameriye Zünnur'una. Şundan sonra indi bu minnegiler bana bütün hatlar minnegiler bana tatarça silek. Ondan sonra onda gimnaziya yo'qdursa tatarlar bit indi. Olar ingliz tiline tercüme etip minnegiler bana hatlarını şutup hatalı şu uzakın aylar hatalıştılar indi. Başta bana gülüse başlap jiberdi. Ул ядылап келген чегіп. Шундан соң тағын кімдердер алып келгенде ең бірінші мында Гүлсәнің жазылған не боларға тиешелі бұлар арасында. Или ол Центральный музейден мекен, или Баулудан мекен енді. Шундан соң енді әр келген кіші мында құлиялы көрет, еменді алып келемелі деп, ұзыштан құлиялы алып келе баштадылар. Бұлар бек көбейді вообще мұны қәтлігіне. Мен енді Центральный музейінде де бір келгештінен алып кеттілер. Онан соң Баулу музейіне бек көп не білем тауын қоядыр, қайтса бір мектепке де бердім енді. Чүнкі көп алар. Олар енді башта біздің стенада тұралар, ковер үстіне ілінген, Фәнис барында, онан соң ремонт уақытында коверны алдық та енді аннан. Бик күп әкиятләр укый-иде. Мин аның бүлмәсенә керә идем һәм китап бирә идем. Ул миңа бик күп әкиятләр укый-иде. Мәсәлән, Бише бака, Зәңгәр күлдә ай коены, Яз кайда кышлый. Ул әкиятләрне мин хәзер дә укыйм. Мин бабайны бик сагынам. Til bilgisi ədəbiyyat галиме Рифат абый Сверигиннің сүзләре бар. Мындай әсәрне тил ягыннан, әхлаки проблемаларны күтәрү ягыннан бары тик үзе өчен педагог һәм чын шәхес булган кеше генә яза ала дигән сүзләре бар аның. Миннегөл апа үзе дә ятим үскән һәм Фәнис абый да әтисез үскән булганга күрә, аларның бу балаларга карата кызгану хисләре уянгандыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә шушы әсәрне язу теләге бик ныклы булган һәм кешене кызыксынып укый торган әсәр туган. Яралы язмышлар ул ятим балалар проблемасын гына күтәреп калмый, безнең бу илдә барган вакыйгаларны күрергә теләмәгән якларын да ачып бирә торган әсәр. Кадерле әбием, бу мин, Лилия. Мин Америкада 2 елдан артык яшим инде. Әнием, әтием бик әйбәтләр, безне бер дә ачуланмыйлар. Мин сезне шундый сагынам, әбием. Миңа 17 апрельдә 11 яшь тулды. Туган көнемдә миңа әти-әниләрем бик матур бүләкләр алды. Ваня бер бит кагазга кыш рәсеме ясаган иде. Туган көнем бик кызык үтте. Мин 4нче сыйныфта укыйм. Укытучыларым усал түгел. Баштарак әле инглизчәне өйрәнеп җитмәгән чакта кыенрак иде. Ләкин әти-әниләрем дәресләремне укырга, тел өйрәнергә ярдәм иттеләр. Минем үземнең дә Ванядан калышасым килмәде. Әбием, без сезне кайчан да булса Америкага алып килербез әле. Ваня әйтә, үскәч мин аны үзем алып киләм ди. Исән сау булыгыз, әбием. Мин сезне яратам.